Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, Аллаһ Тәгалә шушы җомга көннәребезне мөбарәк кылсын һәр барчаларыбызга да. Гыйбадәтләребезне Аллаһ Тәгалә кабул кылып, гөнаһларыбызны гафу әйләсен. Аллаһ Тәгалә безгә тәүфик, һидаят биреп, ике дөнья бәхете һәм дәрәҗәсе насыйп итсен. Шушы гомерләребезне иман белән яшәргә һәм дә ки Аллаһ хозурына да иман белән күчәргә насыйплар әйли күрсен. Аллаһ Тәгалә, мөхтәрәм кардәшләр, нинди бәла-каза авырлыкларыбыз килсә дә, сабыр итәргә насыйп әйләсен. Һәм дә инде, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә безгә түзә алмаслык авырлыклар җибәрә күрмәсен. Һәм дә ки, күргән авырлыкларыбызның Аллаһ Тәгалә әҗер-савапларын биреп, гөнаһларыбызга кәффарәт булырга насыйп итсен. Менә бүген шушы авырлыклар турында, инша Аллаһ, сөйләп китербез, Алла бирса. Ә, ни өчен дигәндә, чыннан да кеше тормышында авырлык төшми калмый. Ә, һәрбер кеше дә үзе бер авырлык белән интегә, мөхтәрәм кардәшләр. Мәсәлән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең әйткән хәдисе бар. Әгәр дә мөселман кешесен инә генә кадалса да бармагына, ул аның гөнаһына кәффарәт булыр, ди. Димәк, мөселман кешесенең бармагына инә кадалу да бу аңа борчу китерә. Кеше тормышында Борчу китерә торган әйберләр бар. Борчу, ягъни аңа ошамаган әйберләр. Менә шул ул аңа борчу китерә. Аңа ошамаган әйберләр дип әйтик. Э, я булмаса аның тормышын авырайта торган, аның тормышының сыйфатын төшерә торган әйберләр бар. Менә болар бәла-каза, хәвеф-хәтәр дип атала. Болар инде шулай бит безгә килә торган ниндидер бер сынау дип атала. Аларның бөтенесен дә санап китеп мәгънә юк. Әйткәнебезчә, бармакка инә кадалудан алып, инде ниндидер авыруларга кадәр, зур-зур шушы сынауларга кадәр аларны күрергә мөмкин. Ул бәла-каза килергә мөмкин бер кеше башына, килергә мөмкин гаилә өстенә, килергә мөмкин ил өстенә дә. Менә шуның өчен дә, мөхтәрәм кардәшләр, бу очракларда үзеңне дөрес итеп тота белергә кирәк. Чөнки әгәр дә үзеңне дөрес тота белмәсәң, син монда дөньяңны да харап итергә мөмкинсең һәм ахирәтеңне дә харап итергә мөмкинсең икән. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, э, шулар турында иншаллаһ карап китик әле. Әгәр дә кешегә бәла-каза килсә, авырлык килсә, ул нишләргә тиеш? Әлбәттә, беренчедән ул аңларга тиеш, бу бәла-казаның һәм авырлыкның кайдан икәнен, кемнән икәнен. Чөнки моны аңламыйча, шушы бәла-казага карата, авырлыкка карата ниндидер үзеңнең мөнәсәбәтеңне барлыкка китереп булмый. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең шундый бер хәдисе бар. Бу бик легендар хәдис. Моны инде э, һәрбер мөселман кешесе яттан белә һәм белергә тиеш тә. Ибн Габбастан радияллаһу анһудан килгән бу хәдис, ул вакытта әле ул кечкенә була. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең артына утырып бара. Ниндидер хайван өстендә дип әйтик инде. Артына утырып бара, бергә утырып баралар болар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм аңа әйтә: "Я гулам" ди. И бала ди. Мин сиңа хәзер бер сүз өйрәтәм, ди. Шушы сүздән сүз белән син бик күп файда алырсың, ди. Аллаһ Тәгалә сиңа бик күп файда китерер, ди. Монда күргәнебезчә, шулай бит без беренчедән балалар белән димәк бергә йөрүдән читләшергә кирәкми. Балалар белән бергә йөрергә кирәк. Ягъни берәр кая барсаң, машинада бергә утырып барырга, Я булмаса, җитәкләшеп каядыр барырга, шулай бит, барырга кирәк. Һәм шушы барган вакытта шушы форсатны файдаланырга кирәк. Ягъни ничек итеп белем бирергә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, мин сиңа хәзер өйрәтәм, ди. Инни угаллимука бикәлимәт. Мин сиңа хәзер бер сүз өйрәтәм, ди. Ягъни, димәк, шушы форсаттан файдаланып гыйлем бирергә кирәк. Менә без кайвакытта күрәбез, Ә, балаларны урамда кыйный-кыйный алып баралар. Шулай бит. Чөнки бала җылый, киреләнә, шуннан соң әти-әни түзми, нишләп җибәрә? Берне сугып җибәрәләр, шулай бит, тәгәрәп китә бала. Шуннан тагын уларны бит калдырып китә алмый. Тагын ул баланы ала, тагын алып китә өстерәп. Ә, шулай итеп алып барган балаларны бар. Монда инде видеокамералардан күреп, бу әти-әниләрне табалар, Прокуратура килә, шулай бит инде тикшерәләр, нитәләр. Менә э, шулай иттереп балалар белән мөгамәлә кылырга була. Ләкин инде балалар белән сөйләшергә була, белем бирергә була. Шулай бит. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, шушы мин сиңа өйрәтәм сүзләр ди. И бу бала әйтә, Ибн Габбас радыяллаһу анһу, Бәлә я Расулаллаһ, өйрәт ди, Расулаллаһ ди, әлбәттә ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Ихфазиллаһа яхфазка. Аллаһы Тәгаләне сакла, ул да сине саклар, ди. Аллаһы Тәгаләне сакла, Ул да сине саклар. Ягъни бервакытта да Аллаһы Тәгаләне калдырма, исеңнән чыгарма. Бервакытта да Аллаһның кануннарын онытма дигән сүз. Нәрсә генә эшләсәң дә, Аллаһы Тәгаләне исеңдә тот. Бу шәригатькә туры киләме? Бу шәригать буенча дөрес булырмы? Бу минем фикеремме, әллә Аллаһы Тәгаләнең фикереме? Менә, мәсәлән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм берәр нәрсә әйтсә, сәхабәләр сораганнар, И Расулаллаһ, бу вахиме, Аллаһның сүземе яки синең сүзеңме? Әгәр дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтсә, бу Аллаһ сүзе дип, сәхабәләр бернинди бәхәссез ризалашканнар. Әгәр дә инде әйтә икән, бу минем сүзем дип, ул вакытта сәхабәләр әйткән, И Расулаллаһ, алайса рөхсәт ит киңәш бирергә дип. Ягъни без алай уйламыйбыз дип киңәш бирергә рөхсәт ит дигәннәр. Кайчагында менә нәрсәдә дә шулай, менә дәрес биргәндә дә шулай менә күреп торасың шулай бит. Мәсәлән, кешегә әйтәсең аять, кешегә әйтәсең хәдис, ул кызыксынып та тормый. Бу Аллаһ сүземе, бу аять, хәдисме, синең сүзме, ул әйтә, я не согласен ди. Мин риза түгел ди. Бу инде хәзерге менә шушы безнең халыкыбызның дип әйтик инде, җәмәгатьнең дингә карата мөнәсәбәте. Дингә карата мөнәсәбәте. Әле бер көнне бер хатын-кыз белән дә сөйләшеп утырабыз да инде. Интервью биргән вакытта инде менә ди Аллаһ Тәгалә күп хатынлыкны рөхсәт иткән дигәчтен, хатыннар әйтәләр инде без риза түгел диләр. Мин әйтәм, әйе, сез риза түгел. Аллаһ Тәгалә сезнең белән киңәшләшергә оныткан. Аллаһ Тәгалә сездән сорарга оныткан бу әйберне. Шулай бит? Бөтен хатыннарны җыеп, абыстайлар, сез нәрсә уйлыйсыз, күп хатынлыкны рөхсәт итсәм, ярар микән дип, шулай бит инде. Аллаһ Тәгалә сездән сорарга оныткан. Бер мисал гына дип әйтик инде. Шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә бу дөньяда Алланы саклыйм дисәң, Аллаһы Тәгаләнең әйткәне белән син ризалашырга тиеш. Аллаһ Тәгаләнең кушканы белән син аны кабул итәргә тиеш. Бу Аллаһы Тәгаләне саклау дип атала. Һәм Аллаһы Тәгалә сине саклар, ди. Әгәр син чыгасың икән Алла сүзеннән, Аллаһ Тәгаләнең әмереннән, үзең теләгәнчә яшәсәң, эшләсәң, монда сиңа Аллаһ Тәгалә булыша алмый. Менә хикмәт нәрсәдә, мөхтәрәм кардәшләр. Чөнки син Аллаһ сүзе белән йөргәндә, Аллаһы Тәгаләгә таянасың дигән сүз. Инде бу хәдиснең шушысы гына да җитер иде безгә тормышыбызда дөрес итеп яшәргә. Бетте, проблема юк монда. Әгәр дә син яшәсәң, Аллаһ сүзе белән шулай бит, Алланы саклап дип әйтик. Димәк, син Аллага таянгансың, Аллага тәвәккәл кылгансың. Һәм хәзер синең проблемаларыңны, әгәр туа калса, Аллаһы Тәгалә хәл итәчәк. Чөнки син Аның кушуы буенча эшләдең бу эшләрне. Ихфазиллаһа тәҗидһу әмамәк. Аллаһ Тәгаләне сакласаң, син аны үзеңнең алдыңда күрерсең, ди. Ягъни ул синең алдан барыр, ул сиңа гел ярдәм итеп барыр, ди. Аллаһы Тәгаләне сиңа рәхәт булганда син белсәң, ягъни онытмасаң, әгәр дә сиңа рәхәт булганда Аллаһны онытмасаң, Аллаһы Тәгалә сине онытмас, сиңа авыр булганда, ди. Димәк, бәла-каза Килгәнче бәла-казага әзерләнергә кирәк. Ничек итеп? Сиңа хәзер рәхәт булганда Аллаһы Тәгаләне онытмаска кирәк. Аллаһы Тәгаләне тотырга кирәк, үз яныңда шөкер итергә, гыйбадәт кылырга һәм дөрес итеп үзеңне тормышыңны Аллаһ Тәгалә кушканча яшәргә. Бәла-каза килгәчтен Аллаһ Тәгалә сине онытмас, сиңа ярдәмгә килер, ди. Мөхтәрәм кардәшләр, күп кеше бәла-каза килгәч кенә Аллаһы Тәгаләне искә алалар. Аннан соң зарланалар. Аллаһы Тәгалә миңа булышмый дип. Ә бер көнне бер э, авыру кеше янына кереп чыктым. Анда бер хатын-кыз вафат. Вафат булмаган инде, бик каты авырудан үлеп ята. Инде соңгы бәлки көннәредер, кем белгән, бәлки терелеп тә китер, Аллаһу әгаләм, ләкин инде ул ята, аңында да түгел. Күзләре ачык булса да. Начар авыру, баласы әйтә, баласына инде 12-13 яшь микән, 14 тирәләре. Баласы әйтә, мин Аллага ышанмыйм, ди. Әтисе әйтә, менә ди, сөйләшегез әле, ул Аллага ышанмыйм дип әйтә, ди. Әйтә, нәрсә булды? Менә ди, Алладан сорыйм, сорыйм ди, терелтүне ди, әниемне терелтүне ди. Ләкин Аллаһ Тәгалә җавап бирми ди. Димәк, мин аңа ышанмыйм ди. Мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, менә шушы авырлык вакытында Аллаһы Тәгаләгә мөрәҗәгать итәсең килсә, Сиңа рәхәт булганда син аңа мөрәҗәгать итәргә тиеш. Ничек итеп? Шөкер кылып, гыйбадәт кылып, Аллаһ Тәгалә әйткәнчә шөкер кылып, шушы рәхәтең белән кешеләр белән бүлешеп, ярдәмләшеп, Менә шулай итеп, син инде үзеңә рәхәт булганда Аллаһны онытмасаң, сиңа авырлык килгәндә Аллаһ Тәгалә сине искә төшерер, ди. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, димәк, авырлык килгәнгә без әзерләнергә тиеш әле алдан ук. Шулай бит инде. Сугыш башланганчы сугышка әзерләнергә кирәк. Димәк, коралларыңны әзерләп куярга кирәк. Әгәр дә Аллаһ пәйгамбәре саллаллаһу алейһи әйтә, әгәр дә син сорасаң ди, сора бары тик бер Алладан ди. Әгәр дә ярдәм кирәк булса, ярдәмне сора шулай ук бер Алладан ди. Аллаһ Тәгаләдән. Мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә чыннан да шундый бер хикмәт бар, авырлык килгәндә беренче булып Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итсәң, югалып калмыйча, хәсрәткә батмыйча, кешеләр янына чапмыйча, Аллаһ Тәгалә синең бу мәшәкатеңне тизрәк хәл итә, кешеләргә караганда. Кешегә, тулаем алганда, күбесенә аларның 99 процентына кешеләрнең синең проблемаң кирәк түгел. Кирәк түгел. Әгәр син киләсең икән, ул сине тыңлап тора, аңа кызык, синең белән нәрсә булган. Һәм инде күпчелеге очракта син инде соравыңны биргәнче үк аның җавабы әзер. Нинди җавап? Юк. Юк дигән җавап. Шулай бит. Акча сорап килсәң, әле юк. Менә монда, тегендә, бизнеста, фәлән фәсмәтән. Әгәрдән ярдәм ит дисәң, болай иттереп, әле вакыт юк иде, кулым авырта, билем авырта, тегеләй, болай, шулай бит инде. Һәм башкасы, һәм башкасы. Эх, менә бер атна иртәрәк килгән булсаң, шулай бит инде. Я булмаса, вот иртәгә, давай иртәгә мин сиңа булыша алам, шулай бит. Менә шуңа күрә дә иң беренче булып Аллаһы Тәгаләдән сорасаң, Аллаһ Тәгалә ярдәм итәр ди. Шуңа күрә дә күп кеше, мөхтәрәм кардәшләр, күп кешегә барсаң, ул инде кимсенгән генә буласың. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, каләмнәр кипкән ди, җәффәл каләм. Каләмнәр күтәрелгән дөресрәге һәм язылган әйберләр кипкән. Ягъни Аллаһы Тәгалә синең тәкъдиреңне инде язып куйган дигән сүз. Бима хуа каин, булачак әйбер булачак. Булачак әйбер булачак һәм ул киләчәк. Моны син берничә итә алмыйсың. Димәк, сиңа бәла-каза киләсе булса, ул киләчәк. Син моны аңларга тиеш. Килгән икән, димәк, арт теге гайре табигый хәл түгел, ә бу киләсе әйбер килгән, буласы әйбер булган. Димәк, тынычлан. Паникага бирелмә, югалып калма, киләсе әйбер буласы әйбер булган. Әгәр дә, ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, бөтен кешеләр җыелып сиңа файда китерергә теләсәләр, ләкин сиңа Аллаһы Тәгалә теләмәсә бу файданы, берсе дә файда китерә алмас, ди. Әгәр бөтенесе җыелып сиңа зыян китерергә теләсәләр, ләкин Аллаһы Тәгалә сиңа зыянны теләмәсә, димәк, берсе дә зыян китерә алмас, ди. Монда, мөхтәрәм кардәшләр, шуны уйларга кирәк. Димәк, кемдер сиңа зыян китергән икән, Аллаһы Тәгалә моңа рөхсәт куйган. Димәк, бу Аллаһы Тәгаләдән. Аллаһы Тәгалә моны рөхсәт иткән. Кайвакытта сиңа карата кемдер берәр сүз әйтә. Син теге кешегә үпкәләргә ашыкма. Бу сүзне Аллаһы Тәгалә әйтергә рөхсәт бирде. Кайвакытта кемдер сиңа китереп суга. Ашыкма нервыңны чыгарырга, шулай бит? Аллаһы Тәгалә аңа сугырга рөхсәт итте. Нәрсәгә? Тәрбия бармый микән монда? Бәлки сине әзрәк җиргә төшерергә кирәктер. Шулай бит, бәлки сиңа әзрәк тәрбия бирергә кирәктер үзеңгә. Бәлки сине сынап карарга кирәктер. Бәлки гөнаһларыңа кәффарәт кирәктер. Шулай бит, шушы авырту аркылы. Ашыкма син теге нервланырга дип әйтик. Монда, монда теге карап тор дигән сүз түгел бу, ләкин ашыкма син ачу алырга, үч алырга. Ашыкма шулай бит, үзеңнән чыгарга дип әйттек, чыгарыңнан чыгарга. Менә шуларны син аңларга тиеш. Чөнки бу Аллаһы Тәгаләдән диелә. Игъмәл, игъмәлиллаһ бишшукри вәл якин. Әгәр дә гамәл кылсаң, гамәл кыл шөкер белән, Аллаһ Тәгаләгә шөкер кылып һәм нык иман белән, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә. Әгәр дә берәр гамәл кыла башласаң, Аллаһы Тәгаләгә шөкер кыл, шушы гамәлне кылырга сиңа рөхсәт иткән өчен. Һәм нык иманың булсын, шушы гамәлне кылганда Аллаһы Тәгаләнең ярдәменә һәм дә ки юл ачуына, хәерле нәтиҗәсенә. Нык иманың булса, тәвәккәллегең булса, иншалла Аллаһы Тәгалә ярдәм итми калмас, ди. Шулай ук да Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә. Вәгъләм әннә фис-сабри галә мә тәкраһу хайран кәсиран. Яратмаган әйбергә түзү, сабыр итү, монда бик күп сабырлык бар, ди пәйгамбәр, әй, күп, бик күп файда бар, ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте. Яратмаган әйбергә сабыр итүдә. Бу аятьне без күрәбез, мәсәлән, гаилә темасында да. Хатыннар темасында, шулай ук сугыш темасында әйтә моны Аллаһ Тәгалә. Менә сезнең сугышасыгыз килми, ди. Сез, сезгә яратмаган әйбер ул, ди. Әмма анда сезгә файда күп, ди. Шулай ук кайвакытта хатын белән дә шулай. Менә син Хатынга, начар хатының начар, шулай бит инде. Син не түзеп яшисең, нишләргә белмисең дип әйтик инде. Ташлап чыгып китәргә була, куып чыгарырга була, шулай бит. Ну, куып чыгарып булмый, ташлап китәргә була. Горур итеп ташлап китәм дип әйтәсең инде, менә чынлыкта ул синең бөтен әйбереңне алып калган була, шулай бит. Хәзер хатынны өйдән куып чыгару дигән нәрсә юк инде ул. Андый ирләр бик аз. Хәзер хат ирне куып чыгаралар. Шулай бит өйдән. Менә бу очракта инде син горур рәвештә, димәк, мөмкин хатыныңны аерырга. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә, түзсәң, сабыр итсәң, моның файдасы күбрәк ди. Ягъни кай вакытта син яратмаган әйбергә сабыр итү, аның файдасы күбрәк була. Бу, мәсәлән, дәвалау белән чагыштырырга була, операция ясаганда. Сиңа операция ясыйлар, операция ул беркемгә дә күңелле әйбер түгел. Шулай бит, авырта. Кискәндә авырта, мәсәлән, гипс куйганда синең сөяк, сөякләреңне турайтсалар, аппарат Елизарова куйсалар, тишәләр сөягеңне, шулай бит. Берәү әйтә, аяк сынгач барган идем, ди. Обычный дрель алды да, ди, сөякне шытырт итеп тиште дә, ди. Чык-чык-чык аппаратны куйды, ди, мин шаккатып карап торам, ди теге. Әйтә, наркоз тегеләй болай, ә, ди. Давай, ди, син болай да авырта ул, ди. Шуңа күрә менә шулай итеп, кай вакытта авыртуга түзәргә туры килә һәм авыртуга түзгән очракта аннан соң нәтиҗәсе әйбәт була. Аннан соң тезелә авырткан урының дип әйтик инде. Менә бу очракта да шулай, кайвакытта түзәргә туры килә, мөхтәрәм кардәшләр. Түзәргә туры килә кайвакытта, сабыр итәргә туры килә ачлыкка да, авыртуга да, авыруга да. Түзәргә туры килә шулай бит инде гаиләдәге кайбер кыенлыкларга да. Балаларга да кайвакытта түзәргә туры килә, сабыр итәргә туры килә. Бу әйбердә бик күп хәер, бәрәкәт бар, ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Һәм ул әйтә, Иннән насра фис сабри. Җиңү сабырлыкта, ди. Сабыр иткән кеше җиңүче булачак, ди. Сабыр итү дигән сүз, мөхтәрәм кардәшләр, ул инде тешеңне кысып теге түзү дигән сүз түгел. Чөнки бар түзгән кеше, ләкин сабыр итмәгән. Бар сабыр иткән кеше, ләкин түзмәгән дип әйтик инде. Монда ничек итеп аңлатырга була моны? Мәсәлән, кай вакытта син кулыңа, бармагыңа әйтик сугасың чүкеч белән, кычкырып җибәрәсең шулай бит инде. Әйе, кычкырып җибәрәсең шулай бит. Бу очракта син түзә алмыйсың авыртуга, әмма сабыр итәргә мөмкинсең. Ничек итеп? Син шушы сукканыңа беркемгә дә ачуланмыйсың. Ягъни син бу авыртуны, сукканны кабул итәсең. Я Раббым, бу тәкъдир дисең. Кайвакытта кеше тешен кысып түзә. Мәсәлән, начальник аңа берәр нәрсә әйтә. Шулай бит инде. Ул тешен кысып түзә инде, ул әйтми. Ни өчен әйтми? Курка әйтергә. Бу кеше сабыр түгел, бу кеше түзем. Ул түзә, просто куркудан түзә ул. Әмма әйткәнгә, әмма әйткәнгә Аның йөрәге каршы, күңеле каршы, ул аны үпкәләтә, рәнҗетә, ул төннәр буе йоклый алмый, моның сабырлыгы юк бу кешенең. Сабырлык ул менә шушы йөрәгең белән кабул итү дигән сүз. Аллаһы Тәгаләдән кабул итеп бу әйберне, шушы сынауны дип әйтик, шуңа риза булу дигән сүз. Ләкин ул ул авыртуны яки ул бәла-казаны төзәтмәү дигән сүз түгел. Ә йөрәгең белән син аны кабул иттем, ягъни күңелең тыныч дигән сүз. Менә шуны аңлата, мөхтәрәм кардәшләр, ул сабырлык. Мәсәлән, сәхабәләребез дә ач булганнар. Ләкин ач булганнар алар сабыр булганнар, ягъни риза, канәгать булганнар шушы үзләренең хәлләренә. Һәм беркемне ачуланмаганнар, Аллаһ Тәгаләне ачуланмаганнар, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне ачуланмаганнар. Үзенең тормышларын сүкмәгәннәр, шулай бит, нишләп без монда интегәбез бу тормышта, дип, нәрсәгә тудым икән мин бу дөньяга дип, шулай бит. Кайвакытта киләме башыгызга шундый уйлар? Нәрсәгә тудым икән мин бу дөньяга дип шулай бит инде уйлап куясың. Мендәреңне кочаклап елыйсың, җылыйсың да, аны хатының күрмәгәндәйме? Ә аннан соң инде тынычланасың. Менә шуңа күрә дә шушы инде ул сабырлык дигән нәрсә. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, "Ва аннал фараҗа мәгал карби". Җиңеллек ул Куаныч ул хәсрәт белән килә, ди. Вә әннә мәгәл госри йосра, авырлыктан соң җиңеллек килә, ди. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, безне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм кайгы-хәсрәтләргә һәм авырлыкларга түзергә өйрәтә. Шушы бер хәдис аркылы гына да без моны инде күп нәрсәне үзебезгә өйрәнә алабыз, әмма, әлбәттә, хәдисләр моның турында аятьләр бик күп, шуңа күрә дә яңадан өйрәнеп, шулай бит үзебезгә без моны алырга, карарга да мөмкинбез.